Тапшыруның матур сәламен без Кузнецк районы Татар Кынады авылында туып үскән милләттәшебез Аликаева Рауза Акрам кызына багышлыйбыз. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән яраткан кызлары Хава һәм Лилия, кияүләре Илшат һәм Рамил, оныклары Диана, Азалия, Радик, Ленар һәм барча туганнары да котлыйлар. Бүген безнең иң кадерле, иң газиз кешебезгә, яраткан әниебез, сөекле әбекәебезгә 58 яшь тула. Матур гомер бәйрәме уңаеннан сезнең тапшыру аркылы аңа иң кайнар теләкләрне җиткерәсебез килә. Хөрмәт итәр өчен әниләрне 2 гомер җитмәс иде ул. Иң кадерле, газиз кешебез син. Бүген әйтер сүзебез бары шул. Җир йөзендә бар бәла-казалардан да үзенең дугалары белән генә саклап кала алучы сөекле фәрештәбез. Иң ягымлы, иң матур, иң җылы куллы, татлы телле әнине безгә Ходай бүләк иткән. Сөеклебез безнең, бүген бәйрәмең көнне сине нык яратабыз дип әйтәсебез килә. Бу дөньяга безне тудырып, безне яратып, назлап үстердең. Хәзер инде без үзебез дә әни булдык. Синең исә сөекле оныкларың бар. Бу әкренләп гомер узып бара дигәнне үз чиратында аңлата. Якыныбыз безнең. Рөхсәт ит сине чын күңелдән котлап, башлап озын, саулыклы гомер теләргә. Бала аныкларыңның рәхмәтен, игелекләрен сизеп, алда да матур гомер ит. Киләчәгең үткәнеңнән матуррак булсын. Күпне күргән булсаң да, син сынмыйча, сыгылмыйча яшисең. Әлеге көчле рухыңны алда да югалтма. Бәхетле бул якыныбыз. Бар дөнья уянганда тугансың син дөньяга. Нинди теләкләр эзлиек иң хөрмәтле анага. Сыерчыклар кунып сайрый алмагач иртәдән. Бүген безнең күңел таша бигрәк матур хисләрдән. Бер уйласаң, шатлыклы да, моңсу да әни бу көн. Истәде гомер юлыңа тагын бер елын бу көн. Картаям дип уйлый күрмә, бар кем өчен яшисе, бар бит әле кемнәр өчен изге эшләр эшлисе. Бәхетле бул, саулыклы бул, бәйрәмең котлы булсын. Табының артына якыннар, ни бар туганнар тулсын. Хөрмәтле Рауза Акрамовна, якыннарыгызның теләкләренә без дә ихлас күңелдән кушылабыз. Бәхетле булып, матур гомер кичерегез. Әлеге җыр сезнең өчен яңгырый. Туган көнең белән котларга, яныңа ашкына
Яшәтик кадерләп, яшәтик яратып, хөрмәтләп булгайган көнең